Зәй Хуклар редакциясендә газетага язылучылар арасында бүләк уйнату матур традициясе яши. 21 декабрьдә 2021 елның 1 ярты еллыгына язылган абунәчеләр арасында бүләкләр уйнатылды. Иң бәхетле отыш ияләре булып Кадер авылыннан Людмила Барсукова һәм Әхмәттән Ольга Цыганова термокружкага, Пусашиттан Әхмәдиева кухня үлчәве, шәһәрнең Перцовка бистәсеннән Гыйлфанова аквафильтр отты. Төп бүләгебез үтүккә Сарсаз Баграш авылыннан күп еллар тугры укучыбыз Николай Григорьев ия булды. Район газетасын, шәһәр газетасын бик яратып укыйм. Төрле мәсьәләләр чыгарыла, язала, бик матур язалар. Бер яктан да яктырыла безнең тормышыбыз. Бүтән районнар турында да мәгълүмат була, Казаныбыз турында да мәгълүматлар була. Бик яратып укыйм газетабызны. Рәхмәтемне белдерәм безнең редакциядә эшләгән кешеләребезгә. Җиңүчеләрне котлыйбыз һәм бүләкләрне редакциядән килеп алуларын сорыйбыз. Район газетасына язылыгыз, барлык яңалыклардан хәбәрдар булыгыз һәм безнең конкурсларда, акцияләрдә катнашыгыз. Резима Кашапова, Илюя Казамарова, Зәй хәбәрләре.